Ринат Фердиев исемендәге Татар гимназиясендә белем бәйрәме капиталь төзекләндерүдән соң заманча белем йортына быел 46 бала беренче сыйныфка укырга килде. Әти-әниләрнең балаларның шатлыгын район башлыгы да уртаклашты. Бүген Зәй муниципаль районында 531 сыйныф укучысы белем иленә беренче адымнарын ясый. Алар өчен яңа уку елы тормышның мөһим буыны булачак. Быел гимназия сезне заманча ремонтланып каршы ала. Мондый уңайлы шартларда барыгызга да яхшы билгеләргә генә укуыгызны һәм олимпиадаларда призлы урыннар алуыгызны телим. Мәдәни мирас объектларын саклау буенча Татарстан комитеты рәисе урынбасары Марсель Вәлиуллин Рөстәм Минниханов котлавын җиткерде. Белем көне якты өметләр, балаларның һәм өлкәннәрнең елмаюлары, көтелгән очрашулар шатлыгы, иң мөһиме белемгә омтылыш хисләре белән тулы зур бәйрәм уңаеннан тәбрик итәм. Мәктәп укучыларын гимназия директоры Марат Мөхәммәтханов та тәбрикләде. Барыгызны да 1 сентябрь белем бәйрәме белән котлыйм. Чыннан да бүгенге көндә безнең 1 сыйныф укучыларына зур бәйрәм. Алар алга таба безнең гимназиядә укыячаклар. Алар алга таба уңышлар, яхшы билгеләре. Тантаналы линейка 1 сыйныф укучыларының чыгышы белән дәвам итте. Зәй районы мәктәпләрендә 5000ннән артык бала янәдән парта артына утырды. 538 бала тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керде. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.